Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда яңалыклар программасы, студияда Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Киләчәкне кайгырту Казанда БРИКС илләренең мәгариф министрлары рухи әхлакый кыйммәтләргә нигезләнеп белем һәм тәрбия бирү турында фикер алыша. Шаулады, гөрләде Сабантой Татарстан авылларында һәм район үзәкләрендә халкыбызның көтеп алынган бәйрәме рухи күтәренкелек белән үтте. Каһарман хатыннары Мир кинотеатрында «Тихий тыл» документаль фильмы премьерасы булды. Иртәгә 12 июнь көнне БРИКС уеннарының тантаналы ачылышы була. Дөньяның күп кенә илләреннән катнашучылар килгән, ә чаралар алданрак башланды. Инде икенче көн мәгариф министрлары утырышы бара. Пленар утырышка һәм форумның рәсми стартына кадәр тагын 1 сәгать калып бара. Мәгариф министрлары инде билим дөньясында кайный. Чит ил делегатлары күргәзмәдә Россия тәҗрибәсен, инновацияларны һәм проектларны игътибар белән өйрәнәләр. Россия тәҗрибәсе кызыклы, партнерлыкны ныгытырга телибез. Бездә мәгариф өлкәсендә проблемалар бар. Россия белгечләре безгә бу эштә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Министрлар форумы Казанда 150-дән артык чит ил делегаты җыйды. Африка, Кытай, Куба, Иран, Гамбия, Зимбабве, Белоруссия, Абхазия, Үзбәкстан барлыгы 40 ил тирәсе. Һәркемнең башлангыч ноктасы төрле. Кайдадыр бердәм мәгариф системасын формалаштыруны дәвам итәләр, кемдер инновациялар өчен килгән. Без билем бирүнең сыйфатын үстерү һәм яшьләрнең эшкә урнашу өстендә эшлибез. Техник югары белемгә аерым басым ясыйбыз. Игътибар үзәгендә Россия тәҗрибәсе үз нәтиҗәлелеген күптән исбатлаган югары технологиялар кертү. Очень большой интерес вызывает наша информационная система ГИС «Моя школа». Мы уже договорились и с Республикой Беларусь, и с рядом стран СНГ, что наши технологии, наши подходы будут использоваться в других странах. Хәер, бәйсез дәүләтләр берлеге илләре, Азия, Африка һәм Латин Америкасы Россия мәгариф эшләмәләреннән күптән файдалана, ә 57 илдә рус телендә билем бирү үзәкләре эшли. Их основная задача – помогать в изучении русского языка широкому кругу иностранцев, начиная от школьников и заканчивая специалистами. В этом году мы планируем дальше развивать эту сеть и открыть ее еще в 3 странах. Форумда мәгариф, инновациялар һәм инженерлык кадрларын әзерләү буенча алдынгы төбәкләрнең берсе буларак Татарстанның тәҗрибәсе фикер алышуның аерым юнәлеше булды. Для нас это, безусловно, большая честь, большая ответственность проводить столь масштабное и важное мероприятие. Нас радует, что этот формат обрел свое лицо, вызывает интерес, растут географии и количество его участников. Пленар утырыш иртәдән кичкә кадәр дәвам итте. Һәр ил мәгариф өлкәсендә үз тәҗрибәсен тәкъдим итә. Алда Россиянең төп билем бирү проектларын тәкъдим итәчәкләр. Төп вакыйга БРИКС илләренең мәгариф министрлары очрашуы булачак. Миләүшә Мусина, Эльвира Файзуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Казан Кремлендә Политзавод 2024 Республика иҗтимагый сәяси проектына старт бирелде. Сойлап алу туры буенча финалга 75 кеше узды. Алар 7нче чакырылыш Дәүләт Советы депутатларын сайлау эшендә катнашачак, ә җиңүчеләр Дәүләт Думасында стажировка узачак. Безнең өчен Политзавод яшь талантлы кешеләрне республикабызның киләчәк үсешенә җәлеп итү ысулы. Татарстанда яшь егетләрнең уңышлы һәм һәр яклап үсүе өчен барлык шартларда тудырылган дип сызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Мир кинотеатрында «Тихий тыл» документаль фильмы премьерасы булды. Әлеге проект гаилә бәхетенең, хис кичерешләренең тормыш тарихына чуму. Фильмның 9 каһарманы тормышлары мәңгегә үзгәргән хатын-кызлар. Аларның ирләре ватанны якларга киткән. Алар тормышлары белән уртаклаша, көндәлек тормышлары, мөнәсәбәтләре һәм өметләре ничек үзгәрүе турында сөйли. Һәр тарих якыннарын хуплап күләгәдә калучыларга хөрмәт күрсәтү һәм ышанычлы тыл тәэмин итү. Фильмны күрсәтүдә фильм геройлары, туганнар, волонтерлар, шулай ук Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева катнашты.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Сабан туе милләтебезнең горурлыгы. Буыннан буынга күчеп, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән күркәм бәйрәм. Узган шимбә якшәмбе көннәрендә дә Татарстан авыл районнарында сабан туйлары гөрләде. Югары Ыслан районы Мулланур Вахитов исемендәге авылда узган сабан туеның матур мизгелләре алдагы язмада. С этим поздравляю. Низкий поклон те, кто работает в поле. Крепкого здоровья, хороших урожаев. Сабантуй борынгы һәм мәңге яшь бәйрәм. Халкыбыз тормышында зарыгып көтеп ала торган зур вакыйга. Татар халкының милли гырыф-гадәтендәге иң зур бәйрәм быел Россиянең 62 төбәгендә һәм дөньяның 39 илендә уза. Татарстанның Югары Ыслан районы Мулланур Вахитов исемендәге авыл җирлегендә дә бик матур чара буларак үткәрелде. Кичкенә генә 5 авылны берләштергән бәйрәмне Югары Ыслан муниципаль районы имамы Гали хәзрәт Ханшин башлады. Сабантуй флагын күтәрү өчен алдагы елда Сабантуй батыры булып калган Вахит авылы егете Илнур Ильяс улы Халиков мәйданга чакырылды. Катнашучылар аз булуга карамастан бик теләп башкарабыз. Кичебездән килгәнне барысында эшләргә тырышабыз дип сүзен башлады Вахит авылы җирлеге башлыгы Фәрит Каримов. Бик әйбәтләп кенә халык поддержау, яхшылап җай итәбез. Уйнар бара, бәйрәм әйбәт күңелле уза. Халкыбызның бай иҗаты белән сугарылган Вахит авыл сабантуе яшәү дәртен, җитезлек һәм шаялыкны, осталыкны һәм уен көлкене бергә туплаган, җанга ям бирә торган бәйрәм булып истә калды. Борынгыдан калган милли көрәш, төрле йолалар һәм уеннарны үз эченә алып оештырылды әлеге бәйрәм. Хөрмәтле Югары Ыслан халкы, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле безнең татар ягына җыелган Вахит, Шура, Ватан, Берек авылларының Кызыл байрактан да бардыр әле монда. Кадерле туганнарыбыз, татарларыбыз. Менә без үзебезнең чынлап торып татар дип әйтерлек, татар сабантуе дип әйтерлек үзебезнең мәйданыбызга җыелдык. 4нче ел инде бу мәйданда үзебезнең халкыбызның йолаларын, гырыф-гадәтләрен, традицияларын саклап калучы менә шушы сабан туйны оештырабыз. Һәрберегез алдында баш иеп, һәрберегезнең хезмәтегез алдында баш иеп, татарлыгыбызны саклап килә торган, татар авылларында яшәүче һәрберегезне бүген мин котлыйм. Хәзерге вакытта Украинадагы махсус хәрби операциядә катнашучы Вахит авылы егетләренең ватан каршындагы бурычларын намус белән үтәүләре, яңа туган сабыйлар, авылның иң кече кешеләренең исемнәрен яңгырату, Вахит авылында яшәүче олуг юбилярларны тәбрикләү, Россия күләмендә гаилә елын билгеләп үтү иң төп темалар булып яңгыраган әлеге сабантуй бары тик дуслык, туганлык, кардәшлек темасын алга куеп оештырылды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районында да сабан туен зурла билгеләп үттеләр. Башта Яңа Тиншәле авылында, аннары шәһәр үзәгендә. Бәйрәмгә Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә меңләгән кунак җыелды. Яңа Тиншәле авылындагы һәр бәйрәм аеруча күләмле матур үтә. Сабан туена да барысы җыелган, олысы да, кечесе дә. 600 кешелек авылның бәйрәмен яңгыр да бозмады. Юешләнмәс өчен халык мәдәният йорты һәм мәктәпкә кергә мәҗбүр булды. Аңа карап ярышлар туктатылмады. Армейскта көрәшеп карадым. Ошады бик яхшы, көрәшчеләр бар, соперниклар көчле. 2нче елга да Буада да 2нче иртәгә көрәшеп карыйбыз. Ихлас күңелдән барлык Татарстан халкын чын күңелдән котлар идем менә бу зур бәйрәм белән. Чәчелгән орлыклардан яхшы гына урожайлар үсепсен иде. Һәм инде шул урожайлардан Аллаһы Тәала насыйп итсен иде инде җыеп алырга зур иттереп урожайлар, икескене тагы матур иттереп урожай бәйрәме үткәрергә насыйп булсын иде. Төп тантана шәһәрнең үзәк мәйданында үтте. Сәхнәдә сабан туйның сокландыргыч тарихы. Ат чабышы, йөгерү, көрәш, аркан тартышу. Көч һәм җитезлек күрсәтергә теләүчеләр күп бирде. Сабан туен уеннарсыз да күз алдына китереп булмый. Кашыкка йомырка салып йөгерү дисеңме, тулы чиләкле көянтә күтәреп чабу дисеңме, барысы да бар. Бәйрәм ике иң көчле батырның көрәше белән тәмамланды. Җиңүчегә тәкә. Миләүшә Мусина, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Орша районында сабан той үшін махсус 100 килограммлы шәк-шәк пішіргенлер. Милли бәйрәмдә язгы қыр эшләрендә иң яхшы күрсәткечкә лайык булучыларны айрым билгеләп үттеләр. Сабан тойының матур мизгелләре алдағы язмада. Орша районы Үзәк стадионының капкасын атлап кергәч үк килгән кунакларны һәм Орша районы халкын мәдәният хезмәткәрләре татар халык милли көйләре белән каршы алды. Сабан той бәйрәме ачылышында 600-дан артык кеше катнашты. Биредә гаилә кыйммәтләрен, милли ялаларны тасвирлаучы күләмле чыгыш тәкъдим ителде. Райондашларны һәм кунакларны Орша районы башлыгы Илшат Нуриев сәламләде. Сабан туе элегилектән язгы кырышларын тамлагына соң уздырылган. Районыбыз игенчеләренең каттаулы табигать шартларында хезмәт кую нәтиҗәсендә быел да язгы кырышлары югары нәтиҗәләр белән вакытында төгәлләнде. Бүгінгі көндә біздән еракта илебез куркынычсызлыгын тәэмин итүче, махсус хәрби операциядә катнашучы, безгә тыныч тормышта яшәргә мөмкинлек бирүче батыр егетләребезгә тизрәк туган якка, гаиләләре янына исән-имин әйләнеп кайтуларын телибез. Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗановтан үзенең һәм республика рәисе исеменнән бәйрәм котлавын җиткерде. Сабан туенда иҗади һәм ихлас мөхит хакимлек итә. Аның киң мәйданы ел сайын яшәй карты, олысы кешесе, төрле милләт һәм дин вәкилләре белән бергәләшеп аралашу, бердәмлекне тыеп, илһамлану үзәгенә әверелә. Табыннарны сый-хөрмәтле итү өчен тырышып хезмәт итүче игенчеләр, терлекчеләр дәүләт бүләкләренә ия булдылар. Бизәлгән атлар да милли бәйрәмгә ям истәде. Шулай ук быел Орша сабан туенда 100 килограммлы шәк-шәк тәкъдим ителде. Әлеге татлы ризыкны теләгән һәркем бушлай авыз итеп карый алды. Сабан туй күңелле уеннар, җыр бию белән үрелеп барды. Динә Нәҗмәтдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Орша районы. Метр ярым диаметрдагы зур пәрәмәш 4-нче тапкыр абсолют батыр калучы көрәшче егет күп балалы 18 гаиләгә акчалата сертификатлар. Булар барысы да Ширмешән сабан той мәйданында оештырылды. Урыннан Алия Галиуллина репортажы. Төрле милләт вәкилләре тарафыннан әзерләнгән милли йортлар янында мөхтәрәм кунаклар гореф-гадәтләрне чагылдырган күренешләрне игътибар белән күзәтә. Дуслык күпре шундый чакта тагында ныгый ди ут күршеләр. И сами с Берем Блем. Мне искренне приятно сегодня присутствовать у дорогих и добрых соседей. Благодарит тех тружеников села, которые работают, которые отдают жизнь. В особенности в сегодняшнее время, когда наши защитники защищают нас, праздники такие подтверждают, что Россия – единая держава, и мы вместе победим. Ширмешән халкы сабан туенда рекорд куярга да өлгерә. Әле шуны да әйтеп китәсе килә, безнең инде быелны беренче тапкыр милли йортлар янында зур пеш төзелде һәм шул зур пештә бик зур метр ярымлы диаметрда татар милли ризыгы пәрәпәш пешереп, барлык Ширмешән сабан туеның халкын, кунакларын сыйладылар. Иң күркәм мизгелләр кыр батырын данлау. Сабан туйда аларга ихтирам да, кадер-хөрмәт тә зурдан иде. Елдан-ел Ширмешән сабан туе үзенең күңелгә якын булып та, ерагая төшкән гореф-гадәтләрне күрсәтүе белән үзенә тартып торады якташлары. Сабан туй мәйданы бит инде ул халыкны берләштерү һәм бер-берсе белән шулай очраштыру. Ширмешәнебез һәр вакытта да тартып тора, кайтарып тора, очраштырып тора. Киләчәккә дә өмете булсын Ширмешәнебезнең. 2024 ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Ширмешән сабан туенда да моңа зур игътибар бирелде. 18 авыл җирлегеннән килгән күп балалы гаиләләргә акчалата сертификатлар тапшырылды. Авыл җирендә туып үскәч, читтә яшәү уебызга да кермәде ди Фәттаховлар гаиләсе. Ат чабышына битараф булып кала алмый безнең татар. Бу юлы да ул күпләрнең күңелен йомшартырлык чарага әверелде. Ярыш бик кызу, мавыктыргыч узды. Сабан туеның быелгы тагын бер яңалыгы аударыш, ат өстендә ярышу.
Батырлар! Бик яхшы әзерләргә тырышабыз. Шуңа күрә инде тирәк күрше районнарда йөреп, аларда нинди яңалыклар бар, шуларны карап кайтып, үзебезгә инде шуларны кертергә тырышабыз. Ихтирамны бирергә тырышабыз именно кырда эшләүчеләргә. Элеккеге сабан туйларының ничек узганын үз күзләре белән күреп үскән, яшьлеген искә алыр өчен милли бәйрәмебезгә йөрүче кунакларыбыз да бар биредә. Мен бұл сабан тойына ер чақтанып, біз мала чағында Ирак болуға қарамастан 25 шақырымны жияу келейдік сабан тойына. Анан үсәйінде атлар біле келе башладық. 84 яшқа қарамастан шул команда сабан тойларына келіп қарап кетемін. Һәр сабан туйның иң бөек ноктасы көрәш батырын барлау. Ширмешәннең быелгы сабан туй батыры булып, Әлмәт шәһәрендә яшәүче Туймәт авылы тумасы Марат Кәримов калды. Сүз уңайыннан Кәримовлар гаиләсе династиялар белән сабан туй батырлары. Батырга махсус бүләк мотоцикл ачкычын район башлыгы үзе тапшырды. Кечкенәдән 6 яшьтән көрәш белән шөгыльләнә башладым. Беренче тренерым абый иде. Без семьяда 3 малай. Уртанчы абыебыз инде аз гына көрәште. Мәктәптә укыганда гына старший абыем. Ул район сабан туен 5 тапкыр үтте. Мен быел 4-нче тапкыр булды инде. Аның артыннан барам. Күп тотырга исәп, вакытласа, насыйп булса. Сабан туенда махсус хәрби операциядә хезмәт итүчеләрне дә искә алдылар. Киләчәк тормышыбыз тынычлыкта, дуслыкта, татулыкта уссын дигән теләкләр яңгырады. Гореф-гадәтләргә игътибар, миллилеккә сак караш, телне үстерүгә омтылыш хөкем сөрде елның көтеп алган кадерле бәйрәмендә. Алия Галиуллина, Фәнис Мөхәммәтов, Фәрид Җәләли, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Орша районы Курсап Шмак мәктәбендә беренче мәртәбә Татарстанның халык артисты Фәнис Җиһанша исемендәге премия бирелде. Ул кемнәргә бирелә? Кемнәр теләктәше белән оештырылган? Бу хакта актуаль әңгәмә сәхифәсендә Фәнис Җиһанша үзе сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Фәнис әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Менә инде Фәнис Җиһанша исемендәге премия булдырылган. Әлеге премияны алыр өчен ни эшләргә кирәк? Әлеге премияны алыр өчен әллә зур эшләр дә эшләргә кирәкме инде, ләкин класстан тыш чараларда бик актив булырга кирәк. Менә әйтеп китик әле кемнәргә бирелә ул. Бу әлбәттә инде мәктәптә укучы балалар өчен каралган һәм әлеге премия аның яшь чикләве юк. Ул мәктәптә генә укысын һәм класстан тыш чараларда актив катнашсын. Шул ук вакытта спектакльләр манда, төрле конкурслар, шигырь, җыр бәйгеләрендә дә катнашып ниндидер урын алган балаларга бирелә. Без ялгышмасак, бу инициатива белән дип әйтик инде, бу премияны булдыру белән сез укыган мәктәп коллективы һәм бу мәктәптә сез укыганнан тыш әле әниегездә укытучы булып эшләгән икән анда. Бу Орша районы Курсап Шмак авылы турында бара. Бүгенге көндә ул 10дән артык авылга шундый белем учагы булып тора. Бик күп авыллардан анда киләләр, кызганычка каршы күп мәктәпләр шул балалар саны җитмәү буенча ябылдылар. Һәм менә шушындый bir uşak bulup dörli торган йортны инде директор бөтен яктан да күркәм итеп күрсәтәсе килә. Ул Нурзилә Барый кызы һәм 2 ел элек менә шундый тәкъдим белән чыккан иде. Әйдәле безнең мәктәптә бит шундый актив балалар бар, сәнгатьне ярата торган, аларның күңелләрендә шул мәктәптә укыган еллары ниндидер бер дәрәҗә белән, ниндидер бер нәтиҗә белән истә калсын дип. Әйтәм нәрсә соң нинди нәтиҗәсе кирәк дигәч, менә синең исемендәге премияны бирергә дигәч, мин аны шаир тугынадыр дип аңлаган идем, ышанмаган идем, көлгән идем. Мин бит әле үлмәгән, ул үлгән кешенең генә премияларын бирәләр түгелме соң дип 2 елдан соң инде бирергә туры килде. Сез ризалашырга? Чөнки мин үземнең дә мәктәптә укыган елларымны шул дәресләр беткәннән соң калып шигырьләр, теге ятлап әле шигъри әкиятләр куя идек, биюләр өйрәнәдек, бер туктаусыз без марш белән шөгыльләнәдек, речевкалар әйтәдек. Ул күп вакытны һәм күп энергияне аладыр. Бала шушы вакытын исраф итеп, ул чын күңелдән сәнгатькә тартыла икән инде. Ул чын
Дәрәҗәле бәясе дә булырга. Ул бит инде ятлый, ирәнә, укытучылары белән шуннан соң бүтән балалар, нәрсә бирә инде бу, нишәп җыра инде бу дигәндә, менә шушындый бер нәтиҗәсе булсын дип уйладык та инде, үземне дә искә төшергәч инде, аннан соң мин үзем дә комбайнда эшлидерем хезмәтче булып, 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларда һәм районнан килеп инде миңа шундый Сталин белән Ленин башы төшерелгән кызыл грамота бирәләр. Кызыгы инде, шуның кебек аларга да бер кызыгы булсын дип уйлаштым да, ризалыгымны бирдем. Аннан соң мәктәп коллективыннан тыш мәдәният министрлыгы да күтәреп алган дип. Мин инде әлбәттә беренче чиратта мәдәният министрына кердем. Ленар Сәйҗановичка бик зур рәхмәт, ул шундук дипломнарында эшләде. Әле үзе дә кайтмакчы иде тапшырырга, әйтәм, туктагыз инде, әле бу беренчесенә үзем кайтып ничегрәк узганын карап килим әле дип. Менә киләсе елга инде бәлки мәдәният министрлыгы белән бергә кайтып әлеге премияны тапшырырбыз дип уйлыйм. Мәктәптә елына бер генә укучыга бирелә, ә быел 2 укучыга бирелгән. Ул шулай дип уйлашканы инде без, бер генә ел ахырында, уку елы ахырында бер әйбәт кенә укучыны сайлап алырга дип, улар инде безнең бит икәү, әйдә инде монсына да бирик, аны да наумиз итеп калдырмыйк инде дип, киләсе елдан берне генә калдырачакбыз. Икене өчен, чөнки алар үзләре инициатива белән чыкты, үзләре әйтте, инде мин ярармы әйтәм, сезгә генә уступкага барыбыз, алайса, икене бирик инде дип. Аннан соң мин бит әле анда теге премия гына түгел, мәгариф министрлыгының рәхмәт хатларын да алып кайттым анда укытучыларга. Бик әйбәт әзерләнгәннәр, массовый шундый чара булып узды. Ул чынлап та менә премия бирүнең теге дәрәҗәсен тагы да күтәреп җибәрде дип әйтәсем килә инде. Инде киләчәккә бу премияның максаты ничегрәк? Бу беләсезме, чынлап та бит премия менә шушы балалар арасыннан тартылган, шушындай сәхнәне яраткан, теге камил сөйләшүгә омтылганнарны тагы да мотивация бирергә, аларны тагы да ничектеп кызыктырып китәргә, һәм бүгенге көндә миңа калса гаджетлардан аерылып, күбрәк менә шул сәхнәдә спектакльләрдә, ниндидер бәйгеләрдә катнаша ала икән, моны хупларга гына кирәк. Безнең ул Татарстан Республикасы каршындагы телләрне үстерү һәм яклау комиссиясе Марат Готович бу өлештән бик зур эшләр алып бара. Ул шул татар сүзе конкурсында мин үзем дә шунда җиңдем, бит беренче урын алдым, һәм миңа да шулай диплом тотып басып тору ничектер зур дәрәҗә кебек тоелды. Шуңа күрә әлеге дәрәҗәләр сәхнәдә генә калмасын, ул дәрәҗә аларның күңелләренә синсен, һәм алар татар милләтеннән булулары белән горурлансыннар. Миңа калса Фәни Җиһанша премиясе соңгысы гына булмас, бәлки менә шундый артистлар бардыр районнарында, авылларында. Нишләп әле аларга да үз мәктәпләрендә шундый премияны булдырмаска? Әлбәттә. Финанс яктан бит инде күп мөмкинчелегем бар. Монда дипломнарын эшләтеп шул финансыңны гына бирәсең бит. Миңа калса монда рәхәтләнеп безгә кулга кул тотынышып эшләргә мөмкинчелек бар дип уйлыйм. Әгәр дә менә район җитәкчеләре дә, әгәр дә безнең менә шушындый мәктәбебездә шундый алдынгы укучы бар, менә ничек тә булса билгеләп китәргә икән дигән уй нисбәтләре бар икән, рәхим итеп мөрәҗәгать итсеннәр. Финанс ягыннан да әгәр дә әлеге премияны зурайтып җибәргә мөмкинчелекләре бар икән, бу бер саллы, шушындый күрсәткеч булып торачак. Миңа калса, моның киләчәге бик өметле. Мен шулай булсын, әлеге премияның гомере озын булсын, максатлары аклансын. Россия көнен бәйрәм итү уңайыннан 12 июнь көнне Казанда һәм республикабызда төрле чаралар көтелә. Казан кирмәнендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән махсус хәрби операциядә катнашучыларга дәүләт бүләкләре тапшыру тантанасы һәм дуслык парады акциясе. Казан гаилә үзәгендә Россия эстрадасы йолдызлары чыгышлары белән бәйрәм концерты, Дети рисуют страну бәйгесендә җиңүчеләрне Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның бүләкләве һәм башка чаралар көтелә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.